Hayırlı kеш эфирден қалықлар, студияда мен Римма Авзалова бүгінгі шығарылышта. Сабанда сайрашыршақ, районда язғы қырышлары старт алды. Милләтібіз сүйіклі олын зорлай, Мүслимде Ғабдулла Туқайның туған күн оңайынан бейрем шаралары узды. Яллар белән алданып, уяулықны киметергә ярамый. Террорға қаршы көрәш комиссиясы утырышыннан безнең репортаж. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Районда язгы кыр эшләре старт алды. Август Мөслим агрофирмасы беренчеләрдән булып язгы чәчүне башлады. Бүген хуҗалыкларда чәчү белән бер рәттән тырмалау һәм дым каплатуда бара. Туганьяк агрофирмасының язгы кыр эшләре мәйданы 12266 гектар тәшкил итә. Шуннан 6500 гектары Мөслим районында. Агрофирма хезмәтчәннәре быел 1230 гектарда рапс, 300 гектарда көнбагыш үстерәчәк. Бүгенге көндә Туганьяк агрофирмасында 1800 тонна чәчүлек орлыгы тупланган. Яңа культуралардан соя культурасы кертелә. Бүгенге көндә инде менә бүген кайта семенәләр безнең аларның 200 гектар майданда булачак бу Мөслим җирлегендә агрофирма буенча инде. Полностью bütün 200 гектар шунда була. Техник культуралар семенәләре бөтенесе кайтып бетте. 100% бу рапслар, көнбагышлар бөтенесе дә чит ил семенәләре бөтенесе дә кайтып бетте бүгенге көндә складларда. Агрофирма дым каплатуны төгәлләде. Бу агрошара 12666 гектар мәйданда үткәрелде. Дым каплатуда 16 агрегат, шул исәптән өр-яңа 2 ксерион тракторы һәм 3 БКС 261 тагылма агрегат эшләгән. Механизаторларга инде без быел узган елга караганда 20%-ка артыграк итеп төлибез. Һәрберсенә инде эш төрләре булып бирелгән, беркетелгән техникаларны җаваплы карау, эшне үтәүне сыйфат итеп үтәү аларга бурыч итеп куелган. Шуңа карап инде соңгы түләү булачак. Моны һәр җитәкчелектән алып бөтенсе дә белеп тора. Туганьяк агрофирмасы быел районда беренчеләрдән булып 860 гектар мәйданда кар тоткан иде. Механизаторлар дым каплатуга чыккач, бу чараның ел уңышы өчен мөһим булуына тагын бер кат инанды. Эшем үзенә ошый. Көнүтене басуда табигатьтә саф һавада дисәктә була. Нәтиҗә минем гомер буе халкында механизатор эшләдем. Карларда күп яуды. Һава торышы да бик оңай. Алла бирсә бик яхшы булыр дип белеп калабыз. Агрофирма басукырларында бу сезонда 68 игенче хезмәт куячак. Язгы кыр эшләре вакытында механизаторларына көнгә 3 мәртәбә ашату оештырылган. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Җәйт төзелеш ремонт эшләре Мөслимдә Вахитов урамындагы күп фатирлы йортларда капиталь ремонт башланды. Ремонт өчен 7 миллион 123 мең сум акча каралган. Аның 1 миллион 950 мең сумы район бюджетыннан бүлеп бирелә. Ремонт күп фатирлы йортларга капиталь ремонт программасы ярдәмендә башкарыла. Ремонт керәсе йортларның барысы да 2 катлы. Вахитов урамындагы йортлар территориясын өлкәннәр РТС ишек алды дип бирде. Йорт белән бергә картайган өлкәннәр ремонт барышына ихластан куана. 78-дән бирле халык тора, мен 91 елда килдем. Менә шушы килгәчтен 2 тапкыр мин бу тәрәзә астын ремонтладым инде. Менә 3нче тапкыр җимерелеп төште бу. Хәзер ремонтчыларга әйткән, без белмибез диләр. Менә шуны шушлай калдырмасыннар инде, ясасыннар. 25-нче йортта төзүчеләр эшне башлады инде. 1981 елда кулланышка тапшырылган йортта 21 фатир исәпләнә. Строймус җәмгыяте бригадиры Илһам Гәрәев кул астында бүген 4 ир-егет эшли. Вахитов 25 домында фасад эшләре башланып китте. Менә 18 апрельдән эшли башладык. Так, отна дәврендә эшләнде безнең соколь өлеше утепляция ителде. Һәм фасадка каркас кырылды да инде и яртысыннан күбесе эшләнде. 3 дом каралган. Ул дом битергә тиеш 8 августка. Һәм эшләнәчәк әле отмосткалар, ишекләр ачылачак. Без эшләрне строймус организациясе эшли, эшләрне төгәл һәм тизап барабыз. Һәм сыйфатлы итеп эшләргә тырышабыз. 25-нче йортта эшләр төгәлләнгәч, бригада ремонтны янәшәдәге 11-нче йортта дәвам итәчәк. Бу йорт 1974 елда салынган булган. Биредә 16 фатирда 60-ка якын кеше яши. Ремонт нык кирәк була. Ишке якларга кергән вакытта тышыннан гына мотор утыра. Менә стеналар ишке якка кирсәң, ундагы стеналарда
Kunak karşı olurluk tugul. Otaq yerlerini eletlep bilseler köngül bolar. Nice yıllar remont kadıp töleybiz biz. Yıl sayın töleybiz köp maqşa. Qıtfıl teleze oslarını yasap bilseler. Ana üsküyağın yasaganlar endi. İşlegen işleri motor bolup kullanıp balandı. Motor işaga. Bütün uylarga qaraganda da bizniki motor ko'rinadi. Tigi yoqdan, bu yoqdan da qolay bo'lsa endi. Men kelgangan 90 nesiyada kelganim bag'amda ko'chib. Bundan beri to'lab paraz kommunalniga. Remont keladi biz sayın aytdilar bitindan. Ana har kelib jetdi endi kichik. Şoňa endi ana o'zi jaltqishda qo'yib qoldi. Ana jaltqishda qo'yib atishtirin diýip olsanda biz bilmeýbiz bit. Ana ýa qoýmylar bilen şonsa ana köňünde bütün kişini bir şey. Ana şoňa har göze satyp alyp göze qoýarga biladyk endi. Ana malaýlar bilen qo'yib qoldiryaq deb endi paka sayidini laqaplagancha. Şonda remont sifatlagan aytib, seni mengene işlep bitirsinler endi. Ortlarından birge endi neye kalmasın. Söylep berildik. Anlamından remontlar dip. Kapital ремонт программасына кергән йортларны металлы сайдинг белән тышлыйлар. Пушкин урамында күп фатирлы йортлар кебек фасад эч төстәге калай белән эшләнә. Сыры, караңгы сыры һәм алтын имән төсендә. Мөслим стилендә күлмәк кигән йортлар районыбызның йөзен тагын да матурлап торачак. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Resmi kronika. Rayon başlığı Альберт Хужин район ветеранlar активы белән очрашты. Bir işten ветеранlar советы үз эшчәнлекләре белән дә таныштырды. Чарада төрле тармаклар өчен җаваплы оешма җитәкчеләре дә катнашты. Очрашуда уртага салып сөйләшер сүзләр шактый җыелган. Ветераннарның район иҗтимагый оешмасы рәисе Илгиз Низамов оешманың узган елгы эшчәнлеге буенча чыгыш ясады. Ветераннар оешмасында өлкәннәребезнең ялын, сәламәтлеген, гомумән активлыгын тәэмин итү буенча күп эшләр эшләнә. Benim bulamça bugünkü kengäşme, bu jinalı olarny kanagatlandirgendir dep bilim. Keleşekde de biz bunday uçraşularni dowam etjekmiz. Türlü şaralar uzdurgayn her mümkinlikler aşıldı dep bilim. Municipal rayon başlığı Альберт Хужин rayonda başkarılgan işlerde ülkenlerimizin rolü zor buluğun assızıqlap ötdi. Hem planlaştırılgan zor şaralar municipal proyektlar bilen tanıştırdı. Men bütün sorularga cevap verdim. Köp sorularni özümizge benim zamestitellerge aytdım, yazıp aldım. Men öýleýän bunday uçraşular alar kerek, alarny ýaşarakda ötkürek kerekdir belki çünki alar turmuşyny görgen, alar indi bir taraf kişiler tugul. Rayonubuzning türlü awullarından jyýylgan ülkenlerimizni bir şygan meselelerinin köbüsi jirli üzedereler işçenligi, selametlik saklaw ülkesine qary. Sorawlar gına berip kalmaýşy täqdimler bilen de çykdylar. Альберт Робертович rayonda bulgan programma, medeniyet ülkesinde, sanat ülkesinde, spor ülkesinde, hem производство ülkesinde özünün fikirlerini aytip gitti, alga koygan planlarını aytdı, hem respublika yetekçiligi bilen nindi meseleler halitle, nindi vопрослар koyulgan, hem oysa uramlarga bugün günde asfalt jöýüleşek, konkret tüzülüş obyektleri boýunça bek eýbetler anlatyp gitdi. Bunday şuraşlar конечно bizden endi ýeş bolup tura, her kim özüniň menfaatlaryny, her kim özüniň bilerin, eýtilen tileklerini bildirүү, ol özü veteranlar bir şuraşyp bir süýleşүү özü öwretmişli bir merawet. Uçraşu bir türküm veteran aktivin böleklew tantanasy bilen tamamlandy. Her bir soraw täqdimini ihtibar bilen tinlady rayonubuz başlygy. Her birisine jogap berige tyrşdy. Hal etip bolasy meseleleriniň barysy da esepke alındy. Gülnaz Jalilova, Dinar Minhaҗев, Müslim televидениесе. İçtimagı Sovetning da kengeytirgen oturuşu ötdi. Oturuşda rayon başlygy Альберт Хужин katnaşdy. Bu günni İçtimagı Sovetning ýaňa sostavy hem reisi de saylandy. İçtimagı Sovet gражданларның menfaatlaryny goýgarda, hukuklaryny hem ýeriklerini ýoklay, halkyň sosial-ykdysady meselelerini şişuga jelip ede. Ýaş buny terbiýelewde de role zor. Gymyman alganda halkyň uzaňyny formalaşdyra, hakimiýet hem gражданлар arasynda münasebetlerini kili. İçtimagı işçilik, içtimagı hareket, içtimagı kenglikler bizning turmuşda hamanda kengirek orun ala baralar. Bu näse bilen beýle. Häzir indi demokratik şoralar kurdu arkasında halkının aktifliği orta bara. Her kimde üz idare işçenliginde özünün katnaşa ikenin, huja ikenin anlap, tuyup yaşarga umtylan. İçtimagı Sovet reisi Ruşat Sultanov ýyllyk işçenlikleri boýunça hesap tutdy.
Отырышта башка иҗтимагый берләшмәләрнең җитәкчеләре, вәкилләре дә катнашты. Җирлегебездә төрле милләт халыкларның милли-мәдәни берләшмәләре дә бар. Алар гадәт-гадәтләрне, милли йолаларны саклау юнәлешендә эшли. Милли тәрбия биргән хәлдә халыклар дуслыгын тәэмин итүне дә максат итеп куя. Күптән түгел генә инде үзебезнең Карамалы, иске Карамалы авылында бүгенге көндә яшәгән әфганчыларыбызга истәлек такталары куйдык. Исән чакта кадерләү кемнең генә күңеленә хуш килми инде. Бу чара әфганчыга хөрмәт күрсәтү булса, үсеп килүче яшь буынга, авылдашларга тәрбия чарасы булуында да аңларга кирәк. Әлеге чаралар районыбыз әфган сугышы ветераннарын гына берләштереп калмый, республика әфганчыларын да берләштерә. Bugün indi işitkənimizcə milli, mədəni üzəklər, Mikhailovka bazasında, Maribulər bazasında, Uсы, Яңа Усы авылында мындай үзәкләр бик актив эшчәнлек алып баралар. Татарлар да шулай ук милләт буларак оешкан рәвештә үзләренең Аккалфак җәмгыяте аша һәм башка җәмгыятьләр аша үзләренең эшләрен кертә баралар. Җәмәгать эше күзгә бәрелеп тормаса да башкарган хезмәтләре соллы. Шул ук иҗтимагый советка контрольлек итү функцияләре дә йөкләнгән. Иҗтимагый совет әгъзалары сайлауларда күзәтүче буларак та катнаша һәм хакимият органнарының эшенә дә бәя бирә ала. Her ülkede içtimai sovetning ülüşü bik zor. Kişi bilen kişi arasında mügalemeni yaxşırtı boyunca da kişilerini birleştirүү, türlü millet kişilerini birleştirүү boyunca da içtimai sovet bizning bik motor etib işleydi. Rayonun veteranlar soveti da bizning mana şu cemaat uyushmasi da boshqa cemaat uyushmalari mana men aytgan ülkede bik motor etib işleyler. Отырышта советтың яңа составы сайланды. Иҗтимагый совет рәисе итеп Рушат Султанов билгеләнде. Римма Авзалова, Динар Менхаҗев, Муслим телевидениесе. 26 апрель татар шагыйре Габдулла Тукайның туган көне. Бу көн республикада туган тел көне һәм шигърият бәйрәме буларак билгеләп үтелә. Муслимдә узган шигърият бәйрәменнән Гөлназ Җәлилова репортажы. Һәр яз халкыбызга сөекле Тукайыбыз белән бәйле бәйрәм алып килә. Бу көн чын милли тойгылар уята. Күңелләрне кузгата, телебез, милләтебез, туган җиребез, газиз кешеләребез турында уйлата. Язгы яңгыр тамчысы бер башка тамчыдан сорый. Әллә белмичә сорый, әллә шаярып куйган. Ни сәбәп булар ки без бер ел күптән бу тәрәзәгә килеп тәбрикләбез, шып ташып. Мин Бәләкәй чактан Габдулла Тукайның әсәрләрен укып үстем, ятладым, чыгыш ясадым. Үсә барган саен аның шигырьләрен күбрәк аңлыйм, шуңа күрә бик нык яратам. Туган тел көне Мөслимдә зур бәйрәм төсен алып, ел сайын ачык һавада Тукай скверында оештырыла. Җирлегебездә яшәп иҗат итүче әдипләр быелгы бәйрәмнең дә кадерле кунаклары булды. Ни өчен без туган тел көне белән Тукай көнен берләштерәбез? Чөнки ул безгә саф, матур әдәби телне калдырып китте. Һәр кемгә аңлаешлы, һәр кемнең күңелендә кайнаган моңнарны biz Тукай аша беләбез. Шигырь тантанасында әдәбият сәнгать сөюче райондашларыбызның быел тагын да күбрәк булуы сөендерде. Шуннан да бүйек. Без аның шигырьләрендә, аның тормыш юлында тәрбияләнеп үстек. Менә аның һәр бер язган шигыре балалар күңеленә дә, уллар күңеленә дә кирип кала торган. Мәктәп укучылары Габдулла Тукайның һәм якташ шагыйрьләребезнең шигырьләрен сәнгатьле итеп сөйләделәр. Җырлар, милли биюләрне, курайчылар, барабанчылар чыгышын, театральләштерелгән күренешләрне тамашачыларыбыз алкышларга күмде. Тукай бәйрәмен без ел сайын матур итеп мәктәпләрдә, балалар бакчаларында һәм гомумән бөтен республикабызда уздырабыз. Ни өчен уздырабыз дигән сорауга, чөнки Тукай шигырьләре белән шагыйрьләребезнең шигырьләре белән тәрбияләнгән балалар, алар үз туган телләрен онытмаслар, яратырлар һәм әлбәттә үз туган телендә сөйләшүләр дигән өметтә калабыз. Бүген инде иртәдән мәктәбебездә Габдулла Тукай шигырьләренә язылган җырлар яңгырады. Һәм инде бүгенге тантаналы чарага без укучыларны алып килдек. Һәр кемнең йөзендә елмаю. Бу язны инде мен Тукайлы яз дип атар идем. Туган җиребезне, туган телебезне, халкыбызны, илебезне Тукайыбыз кебек яратырга чакырды район башлыгы Альберт Хуҗин үзенең чыгышында. Милләтебезнең иң матур гүнәге ул Габдулла Тукайдыр дип
Безнең Тукайыбыз сыман, үзебезнең туган җиребезне яратырга кирәк, туган телебезне яратырга иде. Бөтен туган халкыбызны, илебезне, районыбызны, райондашларыбызны, бер-беребезне татар халкының исемен без татар дип горур итеп күтәреп, Абдулла Тукайның исеменә тапшырмаска. Һәр заманда актуаль булырлык шигырьләр калдырган Абдулла Тукай. Аның иҗаты бик озак еллар туган телебез сагында торыр дип ышанасы килә. Гөлназ Җәлилова, Динар Минхаҗев, Муслим телевидениесе. Сөйкле Тукайыбызның туган көнен мәгариф учреждениеларда зурлап билгеләп үтә. Бу уңайдан Муслим лицейның үз традициясе дә барлыкка килде. Мәктәп коллективы бәйрәмгә әзерлекне алдан башлый, укучылар һәм укытучылар атна дәвамында дәресләргә милли баш киемнәреннән йөрде. Муслим лицей укучылары туган тел көненә алдан зур әзерлек белән килә. Биредә мөгаллимнәр дә, укучылар да бәйрәм алдыннан 2 атна дәвамында милли баш киеме, калфак түбәтәйдән йөри. Акциянең соңгы көне туган тел көненә туры килә. Biz bir atna boyunca kalfak tübeteylerdə yerdik. Klassdaşlarım da yurdular. Hem kızlarga begi şadlı. Biz kalfaklarını aldan tiktirgen idik indi. Kalfaklar yani uşadı yürürge. Min tağın da yedisi kile idi. Milli tradisiyalarımızı saklap, bu sözlerin yürükler, kızlar şadıtırga gerektiler. Bu tradisiyalarımızı saklap kalışı bir madı şara. Узган ел акция рәвешендә узган чара быелдан традициягә әверелер мөгаен. Әлеге акция кызларда хатын-кызларга хас тотнаклылык, нәзакәтлелек, нәфислек кебек сыйфатлар тәрбияләр, егетләрдә матурлык тойгысы уятыр, пөхтәлек, тәртип булдырырга ярдәм итәр дип уйлый лицей мөгаллимнәре. Гөлназ Җәлилова, Динар Минхаҗев, Муслим телевидениесе. Бу атнада террорга каршы көрәш комиссиясе утырышы үтте. Утырышны район башлыгы орынбасары Азат Әхмәтҗанов алып барды. Сүз иминлекне тәэмин итү турында иде. Бәйрәм чорына керәбез. Тик яллар белән алданып уяулыкны киметергә ярамый. Район эчке эшләр бүлеге җитәкчесе Рөстәм Мөхәммәтҗанов иминлекне тәэмин итү буенча эшчәнлек турында сөйләде. Михайловка авыл җирлегендә иминлекне тәэмин итү турында авыл җирлеге башлыгы вазифаларын башкаручы Нәҗимә Рашүпкина бәян итте. Террорчылыкны кисәтү юнәлешендә эш бара, әмма террорчылык актлары да теркәлеп тора. Вәхшиләрнең балаларны курбан итеп сайлавы аеруча куркыныч. Шуңа мәгариф учреждениеларында террорчылыкны кисәтү чараларына аерым игътибар бирелә. Мәктәпләрдә инде безнең куркынычлыкны саклау нигезендә урнаштырылган счетлар эшләп килә. Алар 3нче категория безопасностька керәләр инде. Шулай ук кнопка тревожный сигнализациялар куелган. Шулай ук безнең инде төрле инструкциялар, төрле документлар мәктәпләрдә булдырылган. Укучыларның җәйге ялларын оештырганда да балалар иминлеге беренче планга куела. Каникуллар вакытында Урман иле ял һәм сәламәтләндерү лагере балаларны җыя. 3 мәктәптә мәктәп яны лагерьлары оештырыла. Хезмәт лагерьлары да эшләячәк. Урман иле лагерендә безнең антитеррорлык куркынычсызлыгына паспорт безопасности ясалды. Шулай ук инде безнең лагерь вакытында ЧОП страж дигән предприятие охранниклары саклыйчак балаларны, металл детекторлар булачак. Террорга каршы көрәш комиссиясе мәгариф учреждениеларының гадәттән тыш хәлләргә әзерлеген гамәлдә сынап карады. Теорияны ятлап истә калдырырга мөмкин, белемне тормышта куллана белү кирәк. Шуны тикшерү максатында мәктәп, бакчалар төрле биремнәр үтәде. Муслим районының культура объектларында, мәгариф системасында һәм сәүдә нукталарында террорга каршы чаралар күрелә. Аларның торышы буенча район эчке эшләр бүлеге хезмәткәрләре Сарманның Нафгвардия хезмәткәрләре белән бергә тикшерүләр үткәрелде һәм ул тикшерүләр киләчәктә дә үтәчәк. Барлык объектларда да кнопка тревожный сигнализация куелган һәм дә ки мондый гадәттән тыш хәлләр килеп чыкса, шул кнопка тревожный сигнализация буенча полиция хезмәткәрләре килеп җитә һәм чаралар күрә. Мондый чараларда көч структуралары да сынау үтә. Аларның да сынатмауы мөһим. Һәркем үз вазифаларын төгәл үтәгәндә генә иминлекне тәэмин итеп булачак. Римма Авзалова, Динар Нуретдинов, Муслим телевидениесе. 26 апрельдә халыкара радиацион авария һәм һәлакәт корбаннарын искә алу көне билгеләп үтелде. Шул уңайдан Туган якны өйрәнү музеенда мизгел яшьләр үзәге белгечләре Чернобыль фаҗигасын искә алу көне исемле чара оештырдылар. Анда һәлакәт нәтиҗәләре атом электростанциясе янындагы Припять шәһәренең бүгенге тормышы турында видео язмада күрсәтелде. Кунаклар үзләренең истәлекләре белән уртаклашты. Соңыннан райондашларыбыз Рәшит Абеев, Рәйхан Әлмөхәммәтов, Валерий Корнеев, Рафис Миңнуллинга Россиянең Чернобыль берлегенең
укрытие объектын түзүүгө 35 жыл истелик белгиси тапшырылды. Районыбыз республикага бик көп сәнгать әһелләрен биргән, алар арасында язучылар да шактый. Бүгенге заман балалары арасында да иҗатка тартылучылар аз түгел. Аларның сәләтен үстерү, иҗатка кызыксыну уяту максатында төрле бәйгеләр дә оештырыла. Узган ел Зөлфәт клубына йөрүче балалар өчен шундый конкурс үткәрелде. Балаларның иң яхшы дип табылган иҗат җимешләре быел аерым җыентык булып басылып чыкты. Китапханәдә әлеге җыентыкны тәкъдим итү кичәсе узды. Бу атнада район үзәк китапханәсендә Зөлфәт клубы әгъзалары очрашты. Очрашуның беренче өлеше Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты якташ язучыбыз Факил Сафин иҗатына багышланды. Икенче өлештә талантлы син туган җирем дип исемләнгән шигырьләр җыентыгы тәкъдим ителде. Менә үзәк китапханәләр берлектә Зөлфәт клубы балаларны туплап, аларның шигырьләрен туплап, менә шуны эшне эшләделәр. Безгә инде нәрсә кала? Безгә бигрәк тә балаларны birden icatка тарту булса, икенчедән аларны үзебезнең зур бай әдәбиятыбыз белән таныштыру, һәм инде әдәбияттан читләштермәү, китаптан читләштермәү. Шигърият бәйрәмендә Татарстан язучылары берлеге әгъзалары Лилия Садриева, Фуат Садриев, Мөҗахит Әхмәтҗанов, район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль-мәдәни эшләр буенча урынбасары Марина Бадретдинова, шагыйрә Саҗидә Сөләйманова исемендәге әдәби премия лауреаты Лилия Гыйбадуллина да катнашты. Биредә яшәп иҗат итүче балаларга өметебез бик зур. Чөнки минем өчен дә, барыбыз өчен дә ул Мөслим төбәге изге төбәк. Әдәбият әһелләре өчен бигрәк тә безгә Зөлфәтне биргән, Фирус Латифины биргән, Фуат Садриевларны. Һәм инде мин аеруча менә Мөслим дигәндә минем өчен беренче чиратта Факил абый Сафин күз алдына килеп калса. Өлкән язучылардан киңәш-нәсихәтләр алырга, очрашып сөйләшергә, каләмен әле генә сыный башлаган, өйрәнеп кенә килүче балалар төрле авыллардан җыелды. Мин 4нче класстан башлап шигырьләр яза башладым. Менә бу Зөлфәт клубына мин шигырь язырга, серләр өйрәнергә килдем. Шигырьне күптәннән балачактан язам. Туган тел турында, ватан турында язырга бигрәк тә шул. Тагын үстерергә, үземнең сәләтләремне күбәйтергә тырышам, шушындый чараларга йөрим. Мин 3нче класстан бирле шигырьләр язам. Шигырьләремне табигатькә, хайваннарга багышлыйм. Талантлы син туган җирем исемле җыентыкта әсәрләре урын алган укучыларга әлеге китаплар таратылды. Иң яхшы шигырь авторларына акчалата бүләкләр бирелде. Чыгыш ясаган укучыларга Факил Сафин үзенең китапларын бүләк итте. Гөлназ Җәлилова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Тоелда улында яшәүче Марсель Гыйльфановның «Офык артында офык» исемле шигырьләр җыентыгы дөнья күрде. Тоелда улында әлеге китапны тәкъдим итү кичәсе дә үтте. Китапны тәкъдим итү кичәсендә Марсель абыйның авылдашлары, мәктәп укучылары катнашты. Марсель Гыйльфанов үзе һәм кунаклар аның шигырьләрен укыды. Китаптан алган хис-кичерешләре белән уртаклашты. Бәләкәйдән үк комбайн ярдәмчесе булып, мин техника тирәсендә уралдым. Гомер буе шофер булып эшләдем. Армиядә хәтта хат язуда авыр эш сыман иде. Машинада йөргән чагында иштән генә ошаган урысча җырларны, чит ил җырларыннан үземчә татарчага әйләндереп, үземчә җырлап йөри торган идем. Иштән генә инде. Шуннан моны язып барга уйланып әкрен-генә. Аны хикәяләр язасы килде инде. Шулай итеп язылып китте инде. Әти инде ул шигырьләрне электән үк язган, без аны белмидер идек, сөйләп язадыр бит инде. Эш белән теге бик вакытта булмагандыр. Менә бу соңгы 3-4 ел эчендә аның бик күп шулай шигырьләр язуы күзәтелә башлады. Алар бик күп җыелды. Инде безнең шундый традиция, хәзер мин Казаннан кайткачтан 2 атнага бер кайтам. Иртән чәй эчкәндә ул безгә 2 атналык шигырьләр шайтып әни белә укый. Безнең шундый бәяләребезне бирәбез. Китап 8 бүлектән торганда Марсель Гыйльфановның 300-дән артык шигыре тупланган, 15ләп шигырьгә көйдә язылган. Әлеге җырларны авторның улы Рөстәм Гыйльфанов башкара. Гомумән аның шигырьләр күпләп язып китү минем җырлавымнан да башлаганда. Ни өчен дигәндә, кирәк була шундый җырлар, менә тәрҗемә ясарга кирәк. Әйтим менә шундый ни язып барамысыңмы, шундый җырларым дип. Кайберләре аның тәрҗемә, кайберләре мөстәкыйль җырлар. Әйтәм, шул 15ләп җыр бар. Аларга төрле композиторлар, үзебезнең якта яшәүче Инсаф Хабибуллинның язган җыры бар. Хәмит Мәткәримов берничә җырына җан өрде, музыка язды. Аннарысын Ривар Хисматуллин дигән яшь талантлы безнең композитор бар. Ул язды, менә Апан Битсин дигән соңгы тапкыр чыккан җырыбызны ул язды инде аларга. Шигырьләрне китап итеп бастырырга Мөҗахит Әхмәтҗанов тәкъдим итә. Китапның мөхәррире дә ул. Җыентыкка кереш сүзне Фуат Садриев язган. Кичәдә Фуат Садриев белән Мөҗахит Әхмәтҗановның фикерләре видеоязмада тәкъдим ителде.
Марсел белән бергә күршедәрәк кына үстек, бергә бинап, бергә бәпкә саклап, бергә Мәллә елгасында коенып, безнең авыл өчен инде үзебезнең җирлек өчен бу иң зур китап. Безнең җирлек өчен шигырьләр китабы, шигырь бер вакытта да югалмый, искермей. Марсель абый хикәяләрдә яза, киләчәктә алары да китап булып дөнья күрер кебек. Офык артында офык бар. Марсель Гыйльфановка киләчәктә дә иҗат уңышлары телибез. Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Мөслим телевидениесе. Сәнгать темасын дәвам итәбез. Балаларның сәләтен үстерү максатында төрле иҗади бәйгеләр оештырыла дидек. Яшь бөреләр конкурсы шундый бәйгеләрнең берсе. Район мәдәният йортында әлеге конкурсның гала концерты узды. Зона турында җиңү яулаган иң-иңнәр Зифа Басырова исемендәге мәдәният йортында гала концертта катнашу хокукы алды. Концерт 3 яшь категориясендә узды. 3 сәгать дәвамында районыбызның яшь талантлары җыр, бию, сәнгатьле укулары белән тамашачыларны сөендерде. Мин баланыдан килдем, мин бик җырларга ярата, биергә, мин бәләкәйдән артист, һәм артист буласы килә. Без инде һәр ел саен шушы конкурста бик актив катнашып киләбез. Безнең балаларыбыз призлы урыннар яулыйлар һәм менә бүген дә инде без яхшы урыннарга өметләнеп, балаларыбыз безнең бию, оркестр һәм инде әлбәттә нәфис сүз белән шушы конкурста катнашачаклар. Яшь бөреләр фестивалендә безнең мәктәп кешеләр ел саен катнашалар һәм бик матур урыннар алалар. Менә бу елда да катнашып безнең 3нче сыйныф укучыбыз Рәмидә шушы концертта һәм Рәмидәгә инде шушы концертта зур уңышлар телибез. Һәм бу фестивальләр дәвамлы булсын дигән теләктә калабыз. Ел саен шушы конкурста катнашып торабыз. Менә бу елда Кәрим үзенең талантын күрсәтә, ул нәфис сүз номинациясында чыгыш ясый һәм аңа зур уңышлар теләп калабыз. Җирлегебез талантлы яшьләргә бай. Бу фестиваль шуның ачык мисалы булып тора. Елдан-ел катнашучылар саны күбәя. Сәхнәдә яңа йолдызлар барлыкка килә. Быелгы фестивальдә балалар бакчалары аеруча актив булды. Шоя, шояншук егет-кызларны туплап, биюгә, җырга өйрәткән остазлар чын мәгънәсендә үзләренең талантларын ачып бирә алдылар. Балалар бу конкурсны көтеп алалар. Бу сайын күз ойынланып әзерләнә башлыйлар. Елга сыйныф елында инде безнең ике ансамбль үтте. Гала концертта безнең җитәкчебез Лилия Рафисовна, без Курайда уйнарга яратабыз. Беренче урыннарда калып барганда нык матур Лилия Рафисовнага да рәхмәт. Шундай матур итеп безне өйрәттеләр. Бик зур рәхмәт аңа, бүләкләр дә бирделәр. Без янына бүтән беренче генә алып торабыз. Бу конкурста уже 5нче тапкыр катнашуым. Миңа бу конкурс бик ошый һәм тагын да катнашасым килә. Яшь бөреләр фестивале алга таба да дәвам итәчәк. Сәләтле егет-кызларыбыз бик күп. Алар киләчәктә һич шиксез Мөслимебез горурлыгы булачак. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мин Римма Авзалова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.